Сәлем, дуслар! Бүген дә тәмле һәм шул ук вакытта гади рецептлар көтәсезме? Алайса башлык, бөтенебез яраткан наггетслар әзерлибез. Наггетслар бары тик 1980 елда гына уйлап табылса да, кулинария дөньясын яшен тизлегендә яулап ала. Аның туган җире әлбәттә инде Америка. Безгә кирәк булачак тавык төше, 2 йомырка, кара борыч, тыз, тавык ите өчен тәмләткечләр, сухари балчыгы, симәнкә мае, он. Тавык төшен кисәкләргә турыйбыз һәм симәнкә мае өстәп болгатабыз. Он, тавык ите өчен тәмләткечләр, тыз һәм кара борычтан катнашма ясыйбыз. Тавык кисәген башта онга, аннары йомыркага, соңыннан сухарига манабыз. Булып чыккан наггетсларыбызны 30-45 минутка 180 градуслы газ миченә тыгабыз. Хәзер күңелле кәеф рецепты бөтен гаиләгез белән җыелып, шушындый тәмле наггетслар белән сыйлана Шаян ТВ каналын карыйсыз. Тәмле һәм файдалы яллар сезгә, дуслар!